Хәерле көн. Тапшырылбыз Турай авылы турында булса да, сүз башыбызны авыл эшеннән башламыйбыз әле. Чөнки әлеге авылның тарихы шул кадәр тирән һәм күп кырлы ки, аның тирәсендәге булган һәрбер пошмакта дип әйтик инде, һәрбер тау башында, һәрбер үзәндә нинди дә булса тарихи һәйкәлләр һәм бик әһәмиятле тарихи һәйкәлләр урнашкан. Шуңа күрә без сүзебезне Читтән үк инде Турай җирлегенең дип әйтик, авыл тарихы гына түгел инде бу, әлеге җирлекнең бик борынгы тамырларыннан ук башлыйк. Кызганычка каршы, авылларыбыз тарихы бик тигезсез бүленә шул. Кайсы берләренең тарихында 18-нче гасыр документларыннан, риваятләрдән гайре мәгълүмат юк. Кайберләре тирәсендә иң борынгы чордан калган турак урыннары, каберлекләр турында сөйләп бетерә торган түгел. Турай авылы да әнә шундыйлардан. Авылның тарихын бу җирлекнең борынгы һәйкәлләреннән аерып карау һич мөмкин түгел. Беренче чиратта безнең эраның 2нче меңьеллыгына күз салыйк. Миңа килсә, Турай авылының тарихы инде ул тулайым алганда бик кызыклы. Аның башланып киткән урыннарын менә без шушы җирдә басып торган каберлектән башланып киткән дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Мондагы каберлекнең тарихына килгәндә, бу беренчедән финно-угар кабиләләренә кагылышлы каберлек. Һәм шушы каберлекне өйрәнә датировкасына килгәндә инде бу безнең эраның 2000нче елы дип әйтелә инде. Шул чорда нигез салынган шушы каберлеккә, шушы каберлекләр шул чордан калган дип әйтелә. Шушында өйрәнүләр эшләре алып барганда инде, археологик казылмалар эшләре алып барганда 1986 елда 23 каберлек ачыла. Шушы каберлектә яткан кешеләр дип әйтәбез инде, мәетләрнең инде шушы Пьянабор кабиләләренә, ягъни инде Азелина или Мазунина кабиләләренә кагылганлыгы, шуларныкы булганлыгы бүгенге көндә билгеле. Алайда Турайга фин-угор кабиләләре нигез салган дигән сүз түгел әле бу. Ләкин бу җирлекнең ким дигәндә безнең эраның 2нче меңьеллыгыннан башлап берсен-берсе алыштырып торучы мәдәниятләргә йорт булганлыгы игътибарга лаек. Фин-угор кабиләләре урынына 3-4 гасырларда төркиләр килеп, шулай ук үз эзләрен калдыралар. Шушы Пьянабор кабиләләренә алмашка дип әйтәм инде, төрки кабиләләр дә килә. Төрки кабиләләренең килеш чоры бу 3-4 гасырларга, безнең эраның 3-4 гасырларына кагылышлы чорлар. Әгәр дә ул турыдагы тарихи чыганаклар юк инде, но шулай да инде археологик памятниклар дип әйтәбез, аның турында әйтсәк, алар менә безнең бу якта урнашкан каберлекләр дип әйтер идем инде. Бу инде 2нче этап, шушы Турай ягын, Турай төбәген үзләштерүдә 2нче этап, 2нче чор буларак тора. Ягъни беренче чоры безнең гасырның 2000нче елында булса, 2нче чоры инде безнең гасырның 4000нче еллары шушы тирәләрдә инде төрки кабиләләренең барлыкка килүеннән башланып китә. Шулман елгасы ярыннан нибары 2 километр гына өскәрәк тау башынарак күтәрелсәк, фән теле белән әйтсәк, биек платода тагын бер уникаль тарихи һәйкәл урнашкан. Аны Тураевский могильник дип атап йөриләр, чөнки Турай авылы инде гомумән якында гына нибары 1 чакрым араерактадыр биредән. Кызганычка каршы, инде бу каберлекләр бүгенге көндә алай теге күрерлек, төртеп күрсәтерлек, янына барлык булып сакланмаган биредә, инде күптәннән басу, сөрүлек җирләре, ашлык үстерелә. Шулай да инде я елга ярыннан санап, я инде менә шушы агачлыклар буенча шамалап ничек тә булса, якынчаның нинди мәйданда урнашканлыгын шамалап әйтә алабыз. Әлеге һәйкәлнең уникальлеге шунда, гомумән Шулман буенча урнашкан борынгы җирлекләр, борынгы шәһәрләр
тирәсендә мондый каберлекләрнең әле табылганнары булмый, чөнки бу курганнар рәвешендә эшләнгән каберлекләр. Археологлар өчен шулай ук әлеге каберләрнең эчтәлеге дә бик бай материал бирә, чөнки Тураевский могильник военачальников дип атыйлар, ягъни бу хәрби юлбашчыларның каберләре. Алар инде затлы кешеләр, хәлле тормыш алып барган кешеләр, шуңа күрә аларны күмгән вакытта да үзләре белән бергә коралларын, бөтен хәрби амунициясын һәм кайсы бер вакытта әле хәзинәләрендә күмә торган булганнар. Шуңа күрә шушы амунициядан һәм күп санлы табылдыклардан, прәшкәләрдән чыгып, әлеге каберлекләрнең төгәл датировкасы да бар. Ул безнең эраның 5нче гасыры дип йөри. Чынлыкта Турай курганнары әле дә сакланган урыннар бар. Әмма без аларны күрсәтмәскә дигән фикергә килдек. Чөнки моңа кадәр билгеле булган курганнар да хәзинә эзләүчеләр тарафыннан казылган инде. Әлеге каберлекләргә хәрби юлбашчылар күмелгәнлеге билгеле, һәм кабергә салынган әйберләргә дөрестән дә кызыгырлык. Мәсәлән, бер курганда хәрби шлем, күбәкүлмәк, кайыш прәшкәләре, 3 балта, кылыч, хәнҗәр, сөңге һәм башка бик күп борынгылыгы белән кыйммәтле әйберләр табылган. Гомумән, мондый курганнар бай, зыялы кешеләр каберлеге өстендә өелә. Мәетне җирләгән вакытта аның кабиләсеннән һәркем кабергә җир салырга тиеш була. Шушы курганнарны өйрәнә башлау 1956 елдан бирле башлана һәм 1958-59 елда Генин тарафыннан бу курганнар җентекләп өйрәнелә. Тарихта бу курганнарга килгәндә алар барлыгы 11-14 кисәк икәнлеге билгеле. Инде Генин тарафыннан 11 курган тикшерелә, өйрәнелә. Курганның үзенә карасак, үзенә килсәк, безнең авылда төрле риваятләр яши. Аны бездә алыплар кабере дип әйтәләр. Чөнки шуннан да, мен инде шушы кичкенәрәк чакта инде студент елларында да анда эшләргә туры килде. Бу икенче өлеш 80нче елларда инде яңадан өйрәнә башладылар шушы курганнарны инде авыл кырыендагы. Анда күмелгән хәрбиләр. Аны инде Генин үзенең язмаларында әйтә, из археологии Волга-Камья дигән статьясында әйтеп чыга, захоронение военачальников дип. Әлбәттә, менә шушы 11 курган ишендә яткан, казылган, анда бик затлы итеп күмелгән затлар, хәрби затлар дип әйтәм. Аларның шлемнары да бар, аларның калчугалары да бар, туш саклаучылары инде, брусоклары да бар, хәрби шалгылары да бар, хәрби кылычлары да бар. Алар үзенең күмелеше белән бик кызыклы. Турай курганнары тагын шул ягы белән кызыклы, аларга күмелгән кешеләр барысы да бик озын булганнар. Аларны салган агач табутларның озынлыгы 2 метрда 25 сантиметр. Коры сөякләрнең озынлыгы 2 метрда 20 сантиметр. Булары ирләр сөяге. Хатын-кызлар сөякләре буе иң кыска дигәненеке дә 1 метрда 74 сантиметр. Мускуллардан башка буыннары кипкән килештә шундый озын буйлы булган кешеләр исән чакта нинди булганны күз алдына гына китереп була. Гаҗәп, әмма Турай халкы әлеге курганнарны алыплар кабере дип атап йөртә. Мегәрләгән ел элек бу җирләрдә шундый кешеләр булганын алар кайдан хәтерли, аңлашылмый. Турай авылының зиратына да аяк бастык. Бу бик борынгы зират һәм биредә Турай авылының шәҗәрәсендә булган һәм Турай авылы тарихында булган барлык шәхесләрне дә диярлек табырга була. Аларның кайда күмелгәннәрен һәм инде шундыйларның берсе, дөресрәк инде аның кабере янына килеп җиттек. Инде бу ятлап сөйли торган сүзләр түгел, чөнки авыррак кеше исемнәрен төгәл белергә. Турай авылының бик җентекләп эшләнгән шәҗәрәсе бар бүгенге көндә. Һәм авылның исеменнән инде күренеп тора. Турай авылы, ул инде Турай дигән заттан башланып киткән. Биредә исә менә шушы Турайның
улы Шуашай күмелгән. Әлеге ташлар тикшерелгән, аның язулары укылган һәм стандарт рәвештә инде ташның беренче 4 елына дога язылган, һәм инде аның астарак булган өлешендә әлеге ташның кемгә куелганлыгы турында язылган. Менә шушында бөтен мәгълүматы Турай улы Шуашай һәм әлеге ташны 1679 елда шушы Шуашайның хатыны Туй Солтан куйдырган. Игътибар итегез, Бәзәкә авылы тарихын сөйләгән вакытта без Көшәнде тавы башындагы изге ташны сезгә фотографиядан гына күрсәткән идек. Монда әлеге ташның инде үскелешен карасак, копиясе дип әйтсәк тә була. Нәкъ шул Көшәнде тавы ташына охшаган орнамент биредә дә бар. Һәм аның сырын безгә шиштеләр дә. Күп очракта менә бу борынгы ташларның ике як кабыргасына да сүзләр языла. Бу очракта ташның йөзенә карап торсак инде, аның уң яктагы өлешендә әлеге ташны кем эшләгәне язылган. Һәм биредә Көшәнде ташын эшләгән кешенең исеме язылган. Аның исеме билгеле. Ул Килде Мөхәммәд бине Ишман дигән кеше. Монда шул кеше язды, шул кеше җитештерде бу ташны дип язган. Шәҗәрә дибез. Турай авылының уникальлеге тагын әле шунда. Мондагы риваятләр һәм халык авыз иҗатына, халык хәтеренә кирип калган сүзләр, алар реаль ташлар белән, реаль тарихи һәм археологик һәйкәлләр белән беркетелгән. Һәм шул ук вакытта алар документлар белән расланган. Һәм без бүгенге көндә бу шәҗәрәдәге Турай Шуашай турында төгәл беләбез. Андый кешеләр булганлыгын, чөнки кабер ташының йөзенә язылган. Ташның сул як кабыргасында шушы Шуашайның ике улы барлыгы язылган. Аларның берсе Ишали, икенчесе Юсуф. Шулай итеп без инде 3 буын кешене төгәл яшәгәнлеген, һәм аларның якынча кайчан яшәгәнлеген, кемнең әтисе, кемнең улы икәнен белеп торабыз. Бу авыл тарихларында чын мәгънәсендә уникаль күренеш. Беренчедән, ничек итеп сакланганнары аптырата. Икенчедән, шушы нәселләрнең әле эзләп табылган, җыелып килгән мәгълүматлары булуы да шаккаттыра. Инде моннан тыш әлеге шәҗәрәләрдән, инде шушы нәселләрдән чыгып сөйләгәндә, бу һәрбер нәселнең әле үз тамгасы да булганлыгы билгеле. Әлеге тамгалар шулай ук сакланып калган. Турай тарихында күпләрне аптырашта калдырырлык язмалар да бар. Мәсәлән, 1816 елда авылда 161 башкорт яшәгәнлеге, 1850 елда алар саны 300дән артканлыгы языла. Турай гомумән поселение башкир-вотчинников дип атала. Ләкин ул чорда башкорт милләтне түгел, сословиене аңлаткан дигән фараз да бар. 1554-1557 елларда башкортлар Рәсәй составына ирекле рәвештә кергәч, аларга дин иреге, җирләр бирелә, аерым солых төзелә. Иван Грозныйдан жалованный грамоталар тапшырыла. Вакыт узу белән күп кенә татарлар да үзләрен башкорт дип яздыралар. Тыныч тормыш, җир, үзидарәң булу, эчке эшләреңә беркем катышмау үзенекен итә. Шулай итеп, күп очракта башкорт дигәндә дә җир биләмәләре булган татар кешесен күз алдында тотырга мөмкин. Мондый кешеләр аеруча 17-18 гасырда артып китә. Төп гаиләләр 6 нәселгә 6 зат белән дип әйтәбез инде. Тармакланганнар. Бүгенге көндә, мәсәлән, инде без халык телендә әйтәбез инде. Буәнәкеләр дип инде, мәсәлән, шул кәдрәс нәселләре, кәдри нәселләре, аннан инде шами затлары дип әйтә алабыз. Менә һәрберсе инде затка шул нәсел әлшәйникләр бар, әптекәйләр бар. Алар 1750 елларга карый. Безнең кызганычка каршы
иң беренче ревизия мәгълүматлары булмаган, сакланылмаган 1811 елда язылган мәгълүматларга таянып без әйтә алабыз. Башкорт авылы булган дигән язулар алайда тынгылык бирми. Хикмәт шунда, 18-нче гасырда Турай авылы байлар волостенә керә. Төньяк көнбатыш башкортларының байлар дигән бер тармагы бар. Кара табын, Уран, Бүләр кабиләләре белән берлектә 1554 елда Мәскәү белән солых төзүшедә байлар дигән кабиләдә катнаша. Күрәсең, шул чордан бу җирләр байларга бирелеп, соңрак волость исеме дә шуннан чыга. Бу фактны әйтми калдыру дөрес булмас иде. Ул чорның башкортлары башкорт булганмы, юкмы, андый милләт кайчан барлыкка килгән? Икенче сорау. Аңа җавапны түгел генетик анализ уздырып кына табарга мөмкин. Әлегә бу бәхәскә керешмик. Байлар волости дигәннән Турайның үзенең атаклы байлары да булган бит әле. Инде су буенда менә сез төшердегез бит. Шәрип байның йорты булган. Шәрип бай ул Минзәлә районының Тәкермән авылыннан. Ул заготовитель, русча әйткәндә, ашлыкны алып, пароходларга тиеп, шулай җибәрә торган булган Шәрип бай. Анда аста инде Чулман буенда аның кибет складлары булган. Амбарлары булган. Бик борынгылар шушлай Шәрип байлар. Турайның күренекле шәхесләре арасында гаҗәеп биография иясе Миннәхмәт абый да бар. 1556 елда Петербургның мәчетен ачу өчен рөхсәт артыннан йөрүче буларак тарихка кирип калган Миннәхмәт ул. Миннәхмәт абый инде шушы чыгышы белән шушы Турай авылына, әтисе, әнисе шушы авылыннан, әтисе инде белгәнебезчә 25 ел патша хезмәтендә хезмәт иткән, данлыклы Измаил полкында, Санкт-Петербургда. Миннәхмәт абый үзе бик укымышлы, зиялы кеше иде, абый. Һәм Мабит Муса Җәлил турында Мабит дәфтәре дигән кино төшерелгән. Шунда төп мулла ролен Миннәхмәт абыйга тапшыралар. Ул анда җәзага алып бар алдыннан кулына Коръән укып, Коръән тотып, аларга Коръән укып дуга кыла инде. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. يا رب من رحمتك بلا شو سوء قاسقات سوء صابن شو بندلها سلامتك بلا دشمن نجيب وزواتنا قاتل أيضا قاتل نصيبي. Муабит дәфтәре 1968 елда төшерелгән һәм бүгенге көндә онытылып баручы фильм. Ленфильм студиясында төшерелгән әлеге картинаның режиссеры Леонид Квинихидзе. Төп рольләрдә Петр Чернов, Әсгар Шакиров һәм Рәфкать Бикшантаев. Бу фильмны эзләп табарга киңәш итәм. Һәм андагы мулланың Турай кешесе Миннәхмәт икәнен онытмыйча карагыз.
Турай авылының тарихы гына түгел, аның халкы да чын мәгънәсендә уникаль һәм аерым бер биографиягә ия нәселләр яши биредә. Хикмәт шунда, менә без авыл тирәсендә урнашкан төрле каберлекләр турында сөйләп уздык. Аларга сугышчылар күмелгән дип әйттек. Бигрәк тә инде менә бу курганнар турында сөйләшкән вакытта. Турай авылы халкына аларның турыдан-туры катышлары булмаса да, алар элеккегәрәк шурда яшәгән кешеләр булып торсалар да, ничектер менә бу җирнең суы шундыймы шунда, үзенең бер төрле тартып тору көче бармы? Биредә гомумән сугышчы, холыклы һәм хәрби хезмәткә тартым кешеләр яшәгәннәр. Турай авылы халкы да хәрби хезмәттә булган, алар шуның белән көн күргәннәр һәм биредә казаклар яшәгән. Гомумән әлеге авылда ир-егет туса 12 яшеннән үк инде аңа ат алып бирергә тиеш булганнар. Чөнки атсыз кеше казак дип саналмаган ир-егет булса да, шуңа күрә инде татар теленә кирип калган бик матур сүзе дә бар. Нәрсә атлы казак кебек басып торасың дигән. Ягъни инде казак һәр вакытта да атлы булырга тиеш. Бу уңайдан инде Турай авылында яшәүче казакларның заманында Емельян Пугачевка язып җибәргән мөрәҗәгатьләре дә сакланган. Алар әлеге хатларында Пугачевтан туплар сорыйлар, үзләрен саклап торыр өчен һәм кирәк булса, һәр хуҗалыктан беришәр казак куеп, киләсе җомгада Уфаны аларга барачакбыз диялар. Күрәсез, кичкенә генә авыл булса да, элек-электән биредә ике йөрәкле кешеләр яшәгән. Язмаларда, чыганакларда бу авылда казаками дип әйтелгән, казаклар дип әйтелгән инде. Үзегез дә күреп киттегез, ул документлар далилли. Монда казакларның булганлыгы, казакларның эше нәрсә булган? Мин һаман да шул теге Болгар чорына әйләнеп кайтам инде, җәмәгать. Аларның төп өлеше ил сакларга тиеш булганнар. Ил саклаганнар, ил сакчылары бит инде алар. Патшага хезмәт иткәннәр, аңа хәтлек инде ханнарга хезмәт иткән халык булган. Монда инде нәрсә белән шөгыльләнгән дисәк инде, безнең авылга килсәк, ул безнең авылда беренче игенне 1864 елда гына инде иген чәчеп, ашлык үстерә башлаганнар. Ансы да арыш булган, будайлар уңмаган инде, арыш үстереп ятканнар. Бәрәңгедә безгә шул 19 гасыр башларын 19 гасырның азакларында игә бәрәңгене игә башлаганнар инде. Күпчелек халык бездә шул патшага хезмәт итү белән шөгыльләнгәндер дип әйтеп уйлыйбыз инде, чөнки язмалар шуны далилли. Дөресен генә әйткәндә, Турай авылыннан һич аерыласы килми. Без бүген көне буе әлеге тапшыруга материал туплап йөрсәк тә, тапшыруыбызның вакыты чикле. Һәм 26 минут эчендә әлеге авылның төрле чорларда калдырган изен, аның төрле почмакларында урнашкан тарихи һәм археологик һәйкәлләрен, халык авыз иҗатын, нәселләре тарихын ачып бетерә торган, сөйләп бетерә торган түгел. Әлбәттә кызганыч, ләкин Алла бирсә, без бу якларга әйләнеп кайтмыйча калмабыз әле. Чөнки аның инде безнең көннәргә якынрак булган тарихы тагын да кызыклырак һәм аңа кагылышлы материаллары тагын да яхшырак сакланган. Инде ничә тапкыр кабатласак та, һич туйдырмый торган сүзләр бу якның тарихчылары, профессионал тарихчылары һәм хәвәскәр тарихчыларының хезмәтләренә мең рәхмәт. Чөнки бу кешеләр булмаса, Турай кебек авыллар да бәлкем тарих битләрендә югалып калган булырлар иде. Ә без Менделеевск районы авыллары буенча сәяхәтебезне әле киләсе тапшыруда да дәвам итәрбез. Алда безне тагын да кызыклы авыллар көтә. Шуңа күрә киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз.